Хәерле көн, хөрмәтле абитуриентлар. Без сезнең белән бүген татар теле һәм әдәбияты буенча консультациягә җыелдык. Беренчедән, мин сезне котлыйм һәм сезгә өметебезне баглыйбыз. Баш Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетын сайлавыгыз белән. Әлеге сезнең алда торган сынауларны үтеп, сез чын студент булырсыз дип өметләнәм. Мин хәзер үзем белән таныштырып китим. Татар теле һәм әдәбияты кафедрасы доценты, филология фәннәре кандидаты, Россиянең һәм Башкортстанның Язучылар союзы әгъзасы Халиуллина Альбина Габит кызы. Бүген без сезнең белән алда торачак имтихан турында кыскача гына сөйләшәчәкбез. Иң башта эшне оештыру моментына тукталып китик. Имтихан нәрсәдән гыйбарәт, аның вакыты, күләме турында сөйләшәбез. Әгәр дә мөмкинлегегез булса, язып барыгыз. Чөнки бу мәгълүматлар, мин әйткән әйберләр алар мөһим дип уйлыйбыз. Чөнки ул сезнең имтиханны бирү вакытын һәм көнен, сәгатен билгели. Имтихан интернет челтәрендә, университет сайты аша үткәрелә. Сезнең аңа үзегезнең шәхси кабинетыгызга логин һәм паролегез бар. Имтихан расписание буенча билгеләнгән көнне үткәрелә һәм сайтта расланган документлар ярдәмендә үткәрелә. Төп әйтеп китәсе килгән әйбер ул имтихан өчен бер генә тапкыр керү мөмкин. Шушы көнне сез билгеләгән имтихан үтү программасына. Ягъни, русча әйтик инде, одна попытка. Әмма сорауның икенче ягы да бар, бик кызыклы. Имтиханга керү мөмкинлеге иртәнге 9-дан сәгать 3-кә кадәр көндезге дәвам итә, ягъни 6 сәгать дәвамында. Бу ни өчен эшләнгән? Бу, әгәр дә сезнең интернетны ялгау, тоташтыру, интернетка чыгу мөмкинлегегез кыен булса, каядыр башка җиргә барып, я булмаса башка компьютерга кереп, керү мөмкинлеге булсын өчен. Әмма тагын бер тапкыр әйтеп китәм, сез ике җирдән керә алмаячаксыз. Бер генә сезнең мөмкинлегегез бирелә, одна попытка. Ә сәгате иртәнге 9-дан көндезге 3-кә кадәр. Әмма сез көндезге сәгать 2-гә кадәр керергә тиешсез. Чөнки имтиханны эшләү өчен, имтиханны үтү өчен бер сәгать вакыт бирелә. Имтиханның үткәрү төре. Имтиханны без тест рәвешендә эшлибез. Ягъни тестларга җавапларны билгелибез. Үткән елларны без, әлбәттә, инша, сочинение яздыра идек. Әмма быелгы вазгыять, илдәге хәлләргә бәйле рәвештә без тест җавапларына рәвешендә имтиханны кабул итүне болай дип таптык, дөрес дип таптык, мөмкин дип таптык. Һәм моның әйтеп китәргә кирәк уңай һәм кире яклары бар. Сез тест җавапларына ниндидер җавапны интуитив рәвештә генә биреп тә дөрес җавап бирә аласыз. Әмма шул ук вакытта сез ниндидер башка сәбәпләр аркасында белгән җавабыгызны да ялгыш билгеләргә мөмкинсез. Шуңа күрә тестка җавапларны билгеләгәндә ашыкмыйча, уйлап, вакыт әле бар, 60 минут, 60 минут эчендә дөрес итеп үзегезнең нәтиҗәгезне югары итеп эшләрлек итеп тырышыгыз, зинһар. Ашыкмагыз, чөнки 60 минут вакыт эчендә әле сез үти аласыз. Шуның өчен сез иртәнге 9-дан 2-гә кадәр мөмкин кадәр вакытны иркенрәк итеп, тынычрак итеп сайлап керергә тырышыгыз. Һәм әлбәттә, системага кергәч үк вакытны саный башлый. Шунысын әйтеп китәбез. Ягъни компьютерга кереп, сез системага, шушы кабинетыгызга, личный кабинетка кереп, тестны сайлаганнан соң вакыт санала башлый. 60 минут вакытыгыз китә. Һәм тагын бер әйбер әйтеп китәргә кирәк. ниндидер башка бирүләр, вообще әйткәндә инде пересдачалар каралмаган. Шуңа күрә монда инде бары тик бер генә мөмкинлегегез бар сезнең, шуны файдалансагыз иде. Гомумән, ниләр, гомум сораулар буенча әйтәсе әйберләр тәмам. Һәм без инде имтиханны мөмкин булса эчтәлегенә күчик. Сезнең алда программа бар. Әлеге программа татар теле һәм әдәбияты буенча кафедра тарафыннан эшләнгән һәм университет ректоры тарафыннан имзаланган. Әлеге программа белән сез университет сайтында таныша аласыз. Шулай ук әлеге программа анда эленеп тора. Хәзер инде программаның берникадәр эченә кереп китик һәм андагы бүлекләрне караштырыйк. Әйтеп китик, мөмкин кадәр эчтәлекне якынрак итеп бирергә тырышыйк. У меня почему-то программа не идет. Какая Нажимаю, программа? вот, вот не листает. Это к Саше. Поэтому не стала орать там. Когда до этого... Мне программа не крутится, почему? Что? А прежде уж потом я смогу. Спасибо. Хәзер программаның эчтәлеген күреп китик. Беренче бүлектә сез күрәсез, ул русча төзелгән, баштагы өлешләре мин әйткән әйберләр сезгә мәгълүм, мәгълүм, мәгълүматлар бирелгән. Һәм әйтеп кителгән төп мәгълүмат инде ул 100 баллы шкала буенча бәяләнә дигән. Һәм эчтәлеккә кереп китәбез. Беренчесе татар теле һәм татар теле буенча бирелгән эчтәлек. Татар теле турында гомуми мәгълүмат. Ягъни бу нәрсә? Ягъни телне сез иҗтимагый күренеш буларак беләсез. Тел үсеше турында ниндидер гомуми мәгълүматларны сез татар теле, рус теле дәресләрендә дә алдыгыз. Шул ңа бәйле ниндидер сораулар булырга мөмкин. Татар әдәби теле нормаларының борынгыдан ук үсеп килүе турында, милли татар әдәби теле формалашу этаплары, төрки халыклар өчен гомуми булган борынгы төрки әдәби тел һәм аның үрнәкләре кебек сораулар сез белергә тиешле мәктәп программасыннан килгән эчтәлек. Шулай ук ике теллелек һәм сөйләм культурасы, телләрнең үзара тәэсире, төрки, фин-угор, славян телләре турында төшенчә дә бирелергә мөмкин. Шулай ук сез инде мәктәптә диалект турында да ишеттегез. Татар теленең төп диалектлары булуын без беләбез. Аларның төп үзенчәлекләре, тамырлары турында һәм, әлбәттә инде, үзебезнең Башкортстан татарларының сөйләшләре, аларның төп үзенчәлекләре дә бәяләнергә мөмкин. Хәзерге татар әдәби теленең үсеш үзенчәлекләре, татар теле галимнәре турында кыскача белешмә, Башкортстанда татар теле белеменең үсеше. Ягъни бу хакта инде сезнең укытучыларыгыз да, үзегез дә вакытлы матбугат белән танышып барсагыз, күпмедер дәрәҗәдә, әлбәттә, мәгълүматны беләсез. Шулай ук тел гыйлеменең әһәмияте, тел гыйлеме һәм аның тармаклары, тел гыйлеменең башка фәннәр белән бәйләнеше дигән әйберләрне сез нинди генә телне өстәмә рәвештәме, төп рәвештәме, рус теленең анда чит телләрне өйрәнгәндә сез бу хакта мәгълүматлар алдыгыз. Һәм әлбәттә инде тел белеменең, тел тарихының, тел торышының, грамматикасының төп өлешләренә дә игътибар ителә. Программада алар тулысынча бирелгән. Мәсәлән, беренче өлеш фонетика. Фонетика турында төшенчә, сөйләм органнары, авазларның ясалышы, фонема турында төшенчә, авазларның сузык һәм тартыкка бүленүе, Сингармонизм законы. Һәм әйтеп китәргә кирәк инде, тестларда сезгә бирелгән тестта 30 сорау арасында сингармонизм турында сорау бар, аерым билгеләнгән сингармонизм законы. Ягъни инде ул безнең татар теле өчен кызыклы күренеш булган закончалык. Шулай ук иҗек турында төшенчә, басым, интонация турында да сез белергә тиешсез. Графика һәм орфография турында төшенчә, авазның һәм хәрефнең бер-берсеннән нәрсәсе белән аерылуын бирергә тиешсез. Мәсәлән, анда шулай ук бирем бар, ничә аваз һәм ничә хәреф тәңгә туры киләме, юкмы икәнлеген дә. Шулай ук сүзләрне юлдан күчерү тәртибе, татар орфографиясенең принциплары, нинди принциплар ярдәмендә эшләнелә, языла, укыла һәм башкалар. Татар язуының кыскача тарихы, ягъни нинди язу төрләре кулланылган булган татар телендә. Шулай ук орфоэпия турында төшенчәне дә без карап китәргә тиешбез. Транскрипция, сүзгә фонетик анализ ясау. Алдагы бүлек лексика. Татар теленең чыгыш ягыннан сүзлек составы. Татар телендә нинди сүзләр бар, нинди телләрдән кергән сүзләр бар. Кулланыш өлкәсе ягыннан сүзлек составы нинди була ала. Сез аларны беләсез, мәсәлән, профессионализмнар, профессиональ сүзләр, ниндидер һөнәр кешеләренә генә кулланган. Диалекталь сүзләр, алар ниндидер аерым бер җирлеккә генә хас булган сүзләр. Кулланылыш даирәсе ягыннан сүзлек составы, мәсәлән, инде төшеп калган сүзләр, искергән сүзләр, яңа сүзләр, неологизмнар, алар бүгенге тормышта безнең бик күпләр. Мәсәлән, бу компьютеризация һәм ниндидер яңа технологияләрне уйлап табу уңаеннан кергән яңа сүзләр. Шулай ук ономастика фәне турында төшенчә, аның тармакларына аңлатма бирү, мәсәлән, топонимика, зоонимика, рономика һәм башкалар һәм башкалар. Лексикография турында төшенчә. Без беләбез инде, болар бигрәк тә сүзлекләрнең төрле булуын, татар телендәге сүзлекләрнең ниндиләре бар, соңгы елларда чыккан нинди сүзлекләр. Болар хакында да сез карап чыксагыз, әйбәт булыр иде. Шулай ук сүз ясалышы, сүз ясалышы турында төшенчә, сүз төзелеше, сүзнең мәгънәле кисәкләре, тамыр һәм кушымча, сүз ясагыч һәм башкалар. Шулай ук сүз ясалышы буенча сүз ясалышы ысуллары, сүзләргә сүз ясагыч кушымчалар ялгап сүз ялгау. Ягъни безнең татар телендәге сүзләр ясалуы нинди телләр төркеменә карый, нинди үзенчәлеге бар, бик кызыклы безнең татар телендә яңа сүзләр барлыкка килә, сез күзәткән булсагыз. Шулай ук морфология төшенчә, морфология бүлегендә безнең сораулар бар тестта. Морфология турында төшенчә, ягъни морфологиядә сүз төркемнәрен төркемнәренә бүлү, татар телендә сүзләрен төркемнәргә бүлү, исем, нинди төрле исемнәр бар, ялгызлык һәм уртаклык исемнәр, мәсәлән. Исемнәрнең килеш белән төрләнеше, исемнәрнең тартым белән төрләнеше, фигыль, фигыль турында төшенчә, фигыльнең зат-сан белән төрләнеше, фигыль юнәлешләре. Шулай ук фигыльләрнең формалары, затланышлы фигыльләрнең формалары да бик кызыклы, аларны да карап китәргә кирәк. Боерык фигыль, хикәя фигыль, шарт фигыль, затланышсыз фигыль формалары, сыйфат фигыль, хәл фигыль, исем фигыль, инфинитив, ярдәмче фигыльләр. Ягъни аларның үзенчәлекләре, язылышы, төрләре, җөмләдә кулланышы хакында да сез ниндидер мәгълүматны үзегез белән куллана белергә тиешсез. Сыйфат, сыйфат турында төшенчә һәм сыйфатның морфологик һәм синтаксик билгеләре. Һәм әйтеп китик, шулай ук монда аерым билгеләнмәсә, ул эчтә бирелгән. Асыл һәм нисби сыйфатлар турында тестларда сорау бар. Нәрсә ул асыл сыйфат, нәрсә ул нисби сыйфат һәм аның мисалын билгеләргә, асылмы ул, нисби микәнлеген. Ягъни ул турыда да сез уйланырга тиешсез. Сан турында төшенчә. сан төркемчәләре, сан мәгънәләре, аларның мәгънәләре һәм җөмләдә кулланылышы, һәм гарәп һәм рим цифрларының татар телендә дөрес язылышы, саннарның морфологик яктан тикшерү тәртибе, рәвеш, рәвеш турында төшенчә, рәвешнең җөмләдә кулланылышы, ясалыш төрләре, дөрес язалышы, рәвешләрне морфологик яктан тикшерү тәртибе. Шулай ук әлеге таләпләр алмашлыкка да кагыла. Алмашлык турында гомуми төшенчә, зат алмашлыклары, аларның килеш белән төрләнеше һәм башкалар. Бәйлек, теркәгеч, кисәкчә кебек сүз төркемнәре дә каралган. Һәм алдагы бүлек инде безнең синтаксис. Синтаксис турында төшенчә, синтаксик берәмлекләр, сүзләр арасында ияртүле һәм тезеле бәйләнеш һәм сүзтезмә, җөмлә, ягъни без гадидән катлаулыга барабыз. Әйтү максаты ягыннан җөмлә төрләре, ике составлы җөмләләр, җөмләнең баш кисәкләре, җөмләнең иярчен кисәкләре һәм аергыч, тәмамлык, хәл турында мәгълүматлар бирелә. Җөмләнең модаль кисәкләре, җөмләдә сүз тәртибе, җөмләнең аерымланган кисәкләре, җөмләнең тиңдәш кисәкләре, тулы һәм ким җөмләләр, бер составлы җөмләләр, туры һәм кыек җөмләләр, кушма җөмлә, Тезмә кушма җөмләләр, иярченле кушма җөмләләр турында сез мәгълүматлар туплаган булырга тиешсез. Шулай ук катлаулы төзелмәләр дигән төшенчә бар. Һәм аларда инде катлаулы кушма җөмлә, тезем нәрсә ул? Катнаш кушма җөмлә, тезем. Менә бу барысы да синтаксик, синтаксис бүлегенә карый. Һәм аларны без ниндидер сорауларда чагылыш табырга мөмкин. Алдагы пунктыбыз безнең пунктуация. Пунктуация турында гомуми төшенчә бирү, җөмләнең мәгънәсе һәм төзелеше, интонация һәм тыныш билгеләре, нокта, сорау һәм өндәү билгеләре, күп нокталар һәм кыштырнаклар куела торган очракларны да очрыйбыз без. Сызыклар һәм җәяләр куела торган очраклар турында да уйланырга тиешбез һәм җөмләдәге тыныш билгеләренә пунктуацион анализ ясау хакында да мәгълүматлы булырга тиешсез. Алдагы бүлек стилистика һәм культ, сөйләм культурасы. Әдәби тел һәм аның стильләре һәм сөйләм культурасының нигезе турында сез белемле, мәгълүматлы булырга тиешсез. Гомумән, менә татар теле буенча сез белергә тиешле эчтәлек мәктәп программасына нигезләнеп, мәктәп курсыннан чыгып, шушылар һәм шушыларга нигезләнеп безнең 15 татар теле буенча тест соравы әзерләнгән. Билгеле, без әле карап киткән бүлекләр, ниндидер сораулар, алар барысы да тестта чагылыш таба алмый. Әмма кайберләрен менә мин сезгә әйтеп киттем, ниндиләре булырга мөмкин. Һәм без инде программаны карап чыккач берникадәр тестларга да тукталып китербез сезгә ниндидер бер юнәлеш бирер өчен. Хәзер инде әдәбият буенча булган программаны карап китик. Әдәбият теориясенең төп төшенчәләре. Әдәбият теориясе шулай ук татар әдәбиятына генә карамый, гомум әдәбиятләргә караган теоретик төшенчәләр. Нәрсә әйтәсем килә инде? Ягъни сез аны рус әдәбияты буенча да күпмедер дәрәҗәдә мәктәп программасы буенча алар белән яхшы таныш. Әмма шулай да татар әдәбиятының, татар әдәби теориясе ның аермалы яклары да бар. Мин аларны сезгә берникадәр әйтеп китермен. Әлбәттә, сүз сәнгате буларак әдәбият безнең язма һәм фольклор әдәбиятыннан башлана. Телдән әдәбият ул безнең халык авыз иҗаты, фольклор дип атала һәм шуларга кагылышлы күпмедер теоретик төшенчәләр бирелергә мөмкин. Әдәби әсәрнең формасы һәм эчтәлеге, шигырь төзелеше турында әйтергә мөмкин. Әдәбият тарихы турында да мәгълүматлар, әдәби процесс, әдәби юнәлешләр һәм агымнар турында, гомумкешелек кыйммәтләренең чагылышы, әдәбиятны чорларга бүлү закончалыклары турында да уйланырга кирәк. Һәм менә монда әйтеп китәргә кирәк инде, шигырь төзелеше безнең татар шигырь төзелеше башка шигырь төзелешенә караганда үзе нинди үзенчәлеге белән аерыла. Әлбәттә, шигырьнең силлабик булуы белән, силлаботоник булуы белән. Ә без рус телендә инде башкачарак берникадәр анализласак, ямхариларны билгеләсәк, без татар телендә аларны да билгеләсәк тә, һәрдаим билгеләп бармыйбыз. Менә монда ритм, рифма, строфа, инверсия дигән әйберләрне без игътибар белән карарга тиешбез. Бу безнең тел корылышы ягыннан аерылма, аерма. Алдагы бүлек татар халык авыз иҗаты, ягъни фольклор. Мәктәптә дә сез фольклор әсәрләрен үттегез. Андагы мифларны, әкиятләрне, бәетләрне, легендаларны, халык җырларын, мәзәкләр һәм, әлбәттә, дастаннар. Әйтеп китик инде, менә Идегәй дастаны буенча сезгә анда сорау бирелгән. Шуңа күрә дастанның эчтәлеге буенча, дастанның нинди жанрга корылу, ни өчен жанр, нинди жанр таләпләренә туры килүен да исәпкә алырга кирәк булыр сезгә. Борынгы һәм урта гасыр татар әдәбияты, аның төп үзенчәлекләрен билгеләү, мәсәлән, ул суфичыл һәм дөньяви карашларының үрелеп барылуы, анда гадел хөкемдар проблемасының күтәрелүе, Алла һәм кеше мөнәсәбәтенең, илаһият мөнәсәбәтенең үзара торуы кебек әйберләр турында сез уйланырга тиешсез. Һәм мәктәп программасында бирелгән Кол Галинең Кыйсса Йосыф поэмасы, Сәйф Сараиның Сөһәйл вә Гөлдерсен, Гөлстан бит Төрки поэмалары, Котыпның Хөсрәү вә Ширин поэмасы, Кол Шәриф шигырьләре, сез алар белән инде мәктәп программасыннан таныш. Мәүлә Колыйның хикмәтләре, Габдрахман Утыз Имәнинең шулай ук поэмаларыннан өзек һәм башкалар. 19 йөз әдәбиятына хас булган үзенчәлек. Бу бүлектән дә сезнең тестларда әдәбият буенча сорау бирелгән. Әдәбиятның мәгърифәтчелек идеяләренә нигез салуын сез карарга тиешсез. Мәгърифәтчелекнең нәрсә аңлатуын, татарларда 19 йөздә мәгърифәтчелек була бит инде. Һәм мәгърифәтчелекнең нинди юнәлештә үсүен, мәгърифәтче язучыларны, аларның әсәрләрен карап китү кирәк булыр. Яңарыш чоры әдәбиятында без монда Габделҗәббар Кандалый шигырьләрен, Каюм Насыйри әсәрләрен, Муса Егет, Ризаэтдин Фәхретдин, Фатих Кәрими, Заһир Бигиев, Фатих Халиди әсәрләрен белергә тиешбез. 20 гасыр башы татар әдәбияты. Татар әдәбиятының бу чорда яңарыш чорына керүен билгелибез. Бу чорда безнең бөек Габдулла Тукаебыз иҗат иткән. Һәм менә Тукайның яшәгән елларын да, Тукайның иҗат иткән шигырьләрен дә, Тукайның иҗат юнәлешен, иҗат табышларын да белергә тиешбез. Ул хакта тестларда сораулар бар. Шулай ук экранда күрүегезчә, Фатих Әмирхан да, Галимҗан Ибраһимов та, Гаяз Исхакый, Алиәсгар Камал, Шәриф Камал, Дәрдмәнд, Сәгыйть Рәмиев әсәрләре мәктәп программасы чикләрендә үтелә. 20 гасыр татар әдәбияты, ягъни бу әдәбият 1917 елдан соңгы туган татар әдәбияты турында сүз бара. 20 гасыр башы аерым карала безнең һәм 20 гасыр татар әдәбияты дип безнең инде 17 елдан соңгы әдәбият карала. Бу 20-30 еллардагы әдәбиятның үсеше, 50 нче елларда, Бөек Ватан сугышы елларындагы әдәбият үсеше, 50 нче еллардагы әдәбият, 60 нчы, 70 нче, 80 нче еллардагы әдәбият турында сез белергә тиешле мәгълүматлар. Һәм менә программада бирелеп киткән нинди әсәрләрнең эчтәлеген сез, нинди язучыларның иҗатын сез Мәктәп программасы чикләрендә белергә тиешсез. 1920-30 еллардан күрәбез Фәтхи Борнаш, Галимҗан Ибраһимов, Гадел Кутуй, Хәсән, Һади Такташ, Мәхмүт Галәү, Кәрим Тинчурин, Гали Рәхим, Гаяз Исхакый әсәрләрен, Бөек Ватан сугышы чоры әдәбиятендә Гадел Кутуйның Сагыну нәсере, Фатих Кәрим шигырьләре, фронтовик шагыйрьләр Муса Җәлил шигыре, Әмирхан Еники иҗаты, Фатих Хөсни әсәрләре. Ягъни сез бу чорда, бигрәк тә мәктәптә үткәндә, Фатих Кәрим, Муса Җәлил шигырьләре белән рухландыгыз, Муса Җәлилнең Моабит дәфтәрләре циклын үттегез. Менә шулар хакында да сез исегезгә төшерергә тиешсез белгәннәрегезне. Сугыштан соңгы чор әдәбиятендә Хәсән Туфан шигырьләрен, Хәй Вахитнең драмаларын карап китәргә кирәк. Шуннан 1960-80 нче еллар әдәбияты. Монда инде Сибгат Хәким шигърияте, Әмирхан Еники, Аяз Гыйләҗев, Шәриф Хөсәенов драмалары, повестьлары, шигырьләре алынырга мөмкин. Алдагы чор, әлбәттә, хәзерге татар әдәбияты. Хәзерге татар әдәбияты вәкилләрен сез белергә тиешле. Сезнең белемнәргә, сезнең дәрәҗәгә куелган таләпләрдә менә шушы авторлар билгеләнгән. Фәнис Яруллин, Мөдәррис Әгъләмов, Аяз Гыйләҗев, Мөхәммәт Мәһдиев, Туфан Миңнуллин, Нурихан Фәттах, Илдар Юзиев, Фоат Садриев, Ибраһим Салахов, Фәүзия Бәйрәмова, Мөсәгыйть Хәбибуллин, Туфан Миңнуллинның тагын бер драмасы аерым кергән һәм Равил Фәйзуллин, Зөлфәт шигырьләре, Марат Кәбиров прозасы һәм Ркаил Зәйдулла шигырьләре. Әлбәттә, болар сез мөмкин дәрәҗәдә укыган, таныш булган әсәрләр булырга тиеш. Һәм безнең программа буенча өстәмә мәгълүмат, сез белергә тиешле, сез безнең әдәбият белән кызыксынган кешеләр буларак, ниндидер мәгълүмат туплаган, үзегезнең фикерегез булган шәхесләр буларак, алдагы сораулар да сездән көтелә. Төбәк әдәбияты турында төшенчә, Башкортстан төбәгенең татар әдәбиятында тоткан урыны, төп иҗат мотивлары һәм поэзия, проза вәкилләрен билгеләп кителгән. Ягъни без инде монда нинди шагыйрьләр, нинди шигырьләр турында сөйләргә тиешбез. Алар турында әйтеп кителгән. Бу сезнең гомуми мәгълүмат өчен бирелә. Сез үзегезнең фикерегезне булачак укытучы, булачак филолог буларак кызыксынуларыгызны күрсәтә. Әлбәттә, бу алган мәгълүматларыгыз сезнең вакытлы матбугаттан булырга мөмкин. Ниндидер хәтта үзегезнең төбәктәге шагыйрь иҗаты турында булырга мөмкин. Бик кызыклы гына бу бүлек дип әйтәбез. Алдагы бүлек программада бирелгән методик тәкъдимнәр, методические рекомендации. Ягъни мондагы методик рекомендация нәрсәдән гыйбарәт? Татар теле һәм әдәбияты буенча абитуриент белем дәрәҗәсенә куелган таләпләрдән гыйбарәт. Мин аларны сезгә укып тормыйм. Әлбәттә, бу таләпләр нәрсәдән гыйбарәт? Бу таләпләр абитуриент, безгә укырга килүче абитуриент телне, әдәбиятны гомум бер система итеп кабул итәргә тиеш дигән таләп. Аны аңларга тиеш, әдәби телдә сөйләшә белергә тиеш, әдәбият теориясенә, тел гыйлеменә караган мәгълүматларны иркенләп куллана белергә тиеш дигән. Һәм сез күрәсез, 13 битнең ахырында без алда әйткән мәгълүматлар тагын бер тапкыр кабатлана. Тестлар 30 сораудан тора, 15 сорау тел буенча, 15 сорау әдәбият буенча. Һәм абитуриентлар һәр сорауның дүрт тәкъдим ителгән җавабының берсен генә дөрес итеп күрсәтә ала дигән. Ягъни сезгә 30 сорауның һәрберсенә дә дүрт җавап тәкъдим ителә. Сез шуның берсен генә дөрес дип табарга тиешсез. Ягъни моны аңлатып китәбез, чөнки тестларның формалары, төзелеше ягыннан да төрлеләре бар. Ягъни бер үк тест соравында соравына ике дөрес җавап булырга мөмкин, өч дөрес җавап булырга мөмкин. Ә безнең тестларда бер генә дөрес җавап. Шуңа күрә сез инде иң дөрес һәм иң дөрес кулай җавапны эзләп таба белергә тиешсез. Хәзер менә күнекмәләр һәм белемнәрне тикшереп карау өчен үрнәк тестлар бирелгән сезгә. Аларны сез пробный тестлар итеп эшләп тә карый аласыз. Алар да шулай пробный тестлар безнең 30 данә эшләнгән. Ә монда инде сезгә программада дүртесе тәкъдим ителгән. Әйдәгез, монда татар теленнән тестлар тәкъдим ителгән. Шушы тестларның үзегезнең белемегезне сынап карар өчен эшләп карыйк әле. Бәлки сез җавапларны да кыенлык тумас җаваплар бирүдә, ә киресенчә, инде төгәл җавапларны беләсездер. Беренче сорауны кайсы авазларны әйткәндә иреннәр актив катнаша? Уйлагыз әле. Әгәр дә сез җавапны дөрес билгеләгән булсагыз, җавапларыгызны үзегезне сынап карый аласыз. Дөрес җавап монда беренче пункттагы җавап, ягъни Б, П, М, В авазлары, ягъни авазларны без дөрес әйтергә тиешбез бит инде. Һәм нечкәлек хәрефе куелган сүзләр рәте. Ягъни нечкәлек билгесе, нечкәлек хәрефе куелган сүзләр рәте алар кайсысы? Әйдәгез әле уйлагыз. Ничек икән? Әгәр дә дөрес билгеләгән булсагыз, хәзер инде дөрес җавапны әйдәгез карыйк. Ул дүртенче җавап. Әйе, гам, бәгырь, тәнкыйть. Ягъни аларда нечкәлек хәрефе языла. Өченче сорауны карап китик. Кайсы сүздә яңгырау аваз саңгыраулаша? Яңгыраулар һәм саңгырауларны без билгеләп киттек фонетика бүлегендә. Һәм менә кайсы сүздә яңгырау аваз саңгыраулаша? Әйдәгез уйлыйк әле. Ягъни беренче җавап та дөрес. Дүртенче сорау. Тамыр ул нәрсә? Төп лексик мәгънәне белдергән мәгънәви кисәкме? Әллә лексик грамматик мәгънә белдергән кисәкме? Әллә саф грамматик мәгънә белдергән кисәкме? Әллә аның мәгънәсе юкмы? Тамыр ул төп лексик мәгънәне белдергән мәгънәви кисәк. Дөрес. Һәм әлегә сезнең программада бирелгән тестлар тәмам. Тәкъдим ителгән әдәбият бирелә программада. Һәм тәкъдим ителгән әдәбият тә татар теле буенча нинди китаплардан әзерләнергә мөмкин һәм нинди җыентыклардан сез үзегезгә мәгълүматлар туплый аласыз. Менә күрәсез монда инде сезгә 25 автор бирелгән һәм аларның тел гыйлеме буенча да, ниндидер бер мавыктыргыч грамматика буенча да, дәреслекләр буенча да сезгә чыганаклар күрсәтелгән һәм сез алардан алып файдалана аласыз. Мәсәлән, шулай ук татар телен олимпиадага әзерләнү өчен бирелгән күнегүләр җыентыгы да бар монда, тестлар җыентыгы да бар һәм башкалар. Үзегезнең белемнәрегезне сез сынап карый аласыз әзерләнү вакытында. Алдагы бүлектә татар әдәбияты буенча чыганаклар бирелгән. Әлбәттә, беренчесе ул әдәбият белеме буенча. Монда инде 9 гына чыганак бирелгән һәм хәзер аны әйтербез ни өчен татар теле буенча чыганаклар күбрәк һәм әдәбият буенча чыганаклар азрак бирелгән дип. Менә монда без күрәбез инде дәреслекләр дә һәм ниндидер монографик хезмәтләр дә, шул ук вакытта ниндидер белешмә әдәбият Сезнең мәктәптә татар әдәбияты теория тарих дигән дүртенче сан астында бирелгән китапны укытучыгызда күргәнегез бардыр. Ул китап таблицалар белән бик яхшы итеп аңлатып бирелгән. Шулай ук төбәк әдәбияты буенча чыккан җыентыклар да бар. Менә алар да бирелгән һәм, әлбәттә, әдәбият теориясе буенча, әдәбият гыйлеме буенча, әдәбият тарихы буенча бирелгән әйберләр. Ни өчен аларның исемлеге тугыз гына булуын хәзер әйтеп китәбез. Монардан тыш сез әдәби әсәрләрнең текстлары белән дә таныш булырга тиешсез. Аларның текстларын сез нинди текстлар булырга мөмкинлеген программа эчендә күрдегез. Алар бик күп бирелгән иде. Игътибар белән исәпкә алып караган булсагыз, шуңа күрә безнең мондагы исемлек берникадәр кыскарак телнекенә караганда. Һәм әйтеп китик инде, сезгә мәгълүмат туплау өчен, консультация өчен һәм белемнәрегезне тагын да сынап карар өчен, белемнәрегезне тулыландыру өчен интернет ресурслар күрсәтелгән. Монда инде Таткнига нәшриятының да сайты, Татарстан Фәннәр академиясенең татар теле һәм әдәбияты буенча, фольклор буенча эшләгән хезмәтләренең сылтамалары да бирелгән. Һәм Таткнигафон, китап кебек, әдипләр кебек һәм башка һәм башка татар теле әдәбияты буенча сезгә мәгълүмат бирерлек, сезгә мәгълүмат тупларлык, ярдәм итәрлек чыганаклар күрсәтелгән. Менә шушындый бурычлар тора безнең алда. Әлбәттә, алдагы сынаулар һәрвакытта да бездә дулкынлану хисе, бездә ниндидер бер билгесезлек хисе тудыра. Әмма сезгә алар өчен борчылу кирәкми. Сез хәзер инде күп сынауларны үттегез мәктәптә, мәктәптән аттестат кулыгызга алганчы, ЕГЭлар үттегез. Шуның өчен сез әлеге тест сорауларында бик җиңел, бик теләп, бер эчке канәгатьлек белән башкарып чыгырсыз дип уйлыйм. Һәм тагын бер тапкыр берникадәр сез үтәчәк сынауның нинди булырга мөмкинлеге турында да бер-ике минут сөйләшеп алыйк. Әйттек бит инде без сезнең тел һәм әдәбият бүлекләрен карап киттек. Беренче бүлектә 15 сорау телдән, икенче бүлектә 15 сорау әдәбияттан була дип әйттек. Ягъни беренче төркем сораулар тестта ике вариант булачак. Ягъни вариантларның кайсылары кемгә ничек эләккәнен без әйтә алмыйбыз. Әмма беренче 20 тест, 30 тест арасыннан беренче сорау, әлбәттә, фонетика күренешенә багышланган булачак. Икенчесе шулай ук шул өлкәдәге, мин әйттем бая сезгә, сингармонизм законының үзенчәлегенә багышлана. Һәм икенче, алдагы өченче сораулар да шулай ук фонетика кебек бүлекләрне үз эченә ала. Лексикография, морфология бүлекләрен үз эченә ала. Һәм шулай тестларда соннарның язылышы буенча да сораулар бар. Ниндидер терминологияне куллану үзенчәлегенә кагылышлы сораулар да бар. Синтаксис буенча җөмлә төзелеше, җөмләләрнең үзара бәйләнешен ачыклаучы сораулар бар. Һәм әйтеп китәргә кирәк, 15 сорау тестларда ул тәрҗемә өлкәсенә карый. Ягъни сез ике телне дә бик яхшы беләсез, ике генә тел түгел, әллә ничә тел беләсездер әле. Һәм шуның өчен дә тәрҗемә өлкәсендә дә тәҗрибәгез бар. Һәм ике тел арасында, рус һәм татар теле арасында тәрҗемә эшләгәндә нинди кыенлыклар булырга мөмкин, нинди үзенчәлекләре булырга мөмкин, нинди кагыйдәләргә таянырга кирәк икәнлеген сез яхшы беләсез. Һәм нәкъ менә 15 сорау, ул инде нәкъ менә тәрҗемәгә кагыла. Алдагы 15 сорау ул әдәбият теориясе буенча дидек, әдәбият белеме буенча дидек бит инде. Һәм алдагы сораулар берничә сорау ул әдәбият белеменә карый, әдәби әдәбият теориясе белеменә карый. Һәм шуңа күрә инде монда әйтеп киткәнебезчә, ниндидер терминнар, төшенчәләргә аңлатма бирү, жанрлар үзенчәлеген карау, ниндидер язучы иҗатын аерым тикшерү, шулай ук аерым бер әсәрнең эчтәлегенә кагылышлы. Мәсәлән, мин сезгә әйткән идем инде, Кол Галинең Кыйссаи Йосыф поэмасы буенча да аерым сораулар бар дип. Шуңа күрә аларны да карап китәргә кирәк. Шуннан шундыйрак типтагы сораулар бар. Шигырьдән өзек бирелгән һәм сез аның авторын билгеләргә тиешсез. Бу юллар кайсы автордан алынган, ягъни бу юлларның авторын билгеләгез кебек сораулар үзенең сезгә позицияләрен тәкъдим итә, ягъни сораулар җавапларның төрләре, дүрт төрен тәкъдим итә һәм сез шуның берсен сайлап алырга тиешсез. Һәм әдәбиятның чорларга бүленеше буенча да ниндидер аерым сораулар бар. Гомумән, тест сорауларын без сезгә тәкъдим иткән тест сорауларын мәктәп программасы чикләрендә сез белергә тиешле мәгълүматларга нигезләнеп төзедек һәм алар ниндидер конкрет фактны белүгә, әлбәттә, ниндидер конкрет эчтәлекне белүгә юнәлтелгән. Тагын бер тапкыр искәртәбез, алар мәктәп программасы нигезеннән нигезендә төзелгән. Шуңа күрә сез уйлап, мәктәп программасында булган әсәрләрнең эчтәлеген карап, җавапларга әзерләнергә тиешсез. Әлбәттә, берникадәр әле вакытыгыз бар, шуның өчен үзегезнең имтиханга әзерләнү барышында ниндидер конспектлар язу, ниндидер билгеләмәләр ясау, булган язмаларыгызны яңадан карап чыгу кебек киңәшләрне сезгә бирәбез. Шулай ук тестны эшләгәндә, җавапны билгеләгәндә игътибарлы булыгыз. Җавапка билгене җавап дөрес җавапны билгеләгәндә ахырда җавапларны системага җибәргәнче тагын бер тапкыр тикшереп чыгыгыз. Үзегезнең югары баллга булган дәгъвагызны югалта күрмәгез. Ягъни 100 балл сезнең төп максатыгыз булып тора. Шуңа күрә 100 балл ала алмасагыз да, сез югары балл алып безнең студент булырга тиешсез. Без сезне көтеп калабыз. Без сезнең әлеге белемнәрегездә җитешмәгән җирләрне, сезнең әле тупланмаган мәгълүматларыгызны университетта баетырга, тирәнәйтергә тырышырбыз. Сезнең белән яңадан-яңа матур әсәрләр укырбыз. Тел гыйлеменең гаять кызыклы булган бүлекләре турында сөйләшербез, тел күренешләрен тикшерербез, әдәби фактларны карарбыз һәм сезне мавыктыргыч студент тормышы көтә дип уйлыйм. Шуңа күрә үзегезнең максатыгыздан читкә тайпылмагыз, әлеге имтиханнар алдында булган дулкынлануларыгызны, борчылуларыгызны җиңеп, тыныч кына нәтиҗәле итеп тест биремнәрен эшләп чыгырга язсын. Сезгә әгәр дә сорауларыгыз туса, әлеге консультация вакытында, әлбәттә, очрашып сөйләшү нәтиҗәлерәк булыр иде. Заман технологиясе буенча без шулай аралашырга мәҗбүрбез. Сез үзегезнең булган сорауларыгызны татар теле һәм әдәбияты кафедрасы мөдиренә, филология фәннәре докторына, профессорга Илшат Сәхиятулла улы Насыйповка яза аласыз. Аның почтасы билгеләп куйсагыз, Насипов 2021 собачка яндекс.ру, ягъни Насипов 2021 собачка яндекс.ру, ягъни аның почтасына яза аласыз. Шулай ук социаль бәйләнештә, социаль челтәрләрендә минем шәхси битемдәге дәге белеш сообщениелар бүлегенә сорауларыгызны җибәрә аласыз. Без бик теләп җавап бирербез сезгә, консультацияләр, шәхси киңәшләрне бирә алабыз. Шуңа күрә тагын бер тапкыр нәтиҗә ясап әйтәбез. Бүгенге көндәге биргән мәгълүмат, әлбәттә, ул катлаулы, тирән белемне таләп итә. Шуңа күрә сезгә әле системага салуыгыз кирәк белемнәрегезне. Сорауларыгыз туса, сез кафедра бүлеге, кафедра мөдире исеменә хат язып, аның почтасына сала аласыз, ул сезгә җавап бирер. Шулай ук ВКонтакте челтәрендә минем шәхси биттәге сообщениеләр өлешендә сорауларыгызны җибәрә аласыз. Без мөмкин кадәр оператив рәвештә җавап бирергә тырышырбыз. Аңлашылуынча, төп процедур сорауларны без карап үттек. Гомумән, системага керү, җавап бирү, ниндидер интернетны ялгау проблемалары булмас дип уйлыйбыз. Андый әйберләр булмасын. Һәм сезгә бары тик уңышлар гына телибез тагын бер тапкыр һәм сезне Башкорт дәүләт педагогия университетында Мифтахетдин мәгърифәтче Мифтахетдин Акмулла исемен йөрткән белем учагында көтеп калабыз. Без бик теләп сезнең белән укырбыз, сезнең белән иҗади эш белән шөгыльләнербез, сезнең белән яңадан-яңа сыйфатларыгызны ачарга тырышырбыз, шәхес буларак формалашу этабын кичерербез. Шуңа күрә инде сезгә бары тик уңышлар, күңел тынычлыгы һәм, әлбәттә, сентябрь аенда баш республикабызның башкаласы Уфада студент буларак шатланып, яхшы кәефләр белән укырга килүегезне көтеп калабыз. Студент булуыгызны көтеп калабыз. Тагын бер тапкыр игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сау булыгыз. Уңышлар сезгә.